Тапшыруның алдагы матур котлау сәламе зур Ширклей авылына аша. Бүген 22 сентябрь көнне үзенең 70 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ягутина Нәсиха Рафат кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны тормыш иптәше Муса, улы Наил, килене Мәрьям, улы Рамил, килене Фирүзә, улы Али, аныклары Усман, Өмәр һәм Ислам котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, иреңне иритеп яшисең. Шын хатын буларак гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Бу тормышта син гаиләңне беренче урында тотсаң да, һөнәри яктан да алдынгылар рәтендә булдың. Гомереңне балалар укыту һәм тәрбияләүгә багышлап, 50 ел инде туган теле укытучысы булып, мәгариф өлкәсендә хезмәт сөрәсең. Ульяновск өлкәсенең һәм Татарстан Республикасының атаклы укытучысы, мәгариф тармагы отличнигы, күп санлы рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары иясе булдың. Балалар һәм ата-аналар тарафыннан мәхәббәт, хезмәттәшләреңнән хөрмәт казандың. Шунардан да кадерлерәк нәрсә барсың. Бүген дә ақталып, эшем дип яратып йөрисең. Бу алда шулай ук булсын. Һәр беребез өчен әни иң якын кеше. Без дә искәрмә түгел. Әниебез безнең өчен тәрәзәдәге яктылык, җылы кайгыртучан куллар, ягымлы караш, тәмле иттереп пешкән бәлеш, бетмәс-төкәнмәс яңалык, фантазия чыганагы һәм һәр вакыт оптимизм тәйре. Әниебез кебек әбине эзләргә кирәк әле. Безнең әни бик ярдәмчел кеше. Ул һәр вакыт шын күңелдән сөенә, бәлада ярдәм итә, хәленнән килгәнчә булыша. Һәм бу сүзләребезне аны белгәннәр бар да раслый ала. Безнең әниебез һәр бер кешенең күңелен күрә, безне дә шунарга өйрәтә. 20 ел элек бу гаиләгә килен булып төшеп, кайнанамнан мин күп нәрсәгә өйрәндем. Ул минем беренче сердәшем, аңлаучы һәм тыңлаучы дустым булды. Төрле өйләрдә яшәсәк тә без бергә яшәгән төсле гел аралашып, матур көн күрәбез, дип яза Мәрьям. Аңа кайнана түгел, ә үз әниебез сыман якын була алганы өчен аерым рәхмәт укыйбыз. Әниебез чәчәкләрне бик ярата, шуңа күрә аның ишек алды, өй йорты чәчкәләр белән тулы. Әниебезгә 70 дип ышанасы килми. Мөгаен барлык балалар эчендә әниләр яшь, аларның яше дә 45-кә якын булгач тукталып куясыман. Кадерлебез, сиңа ныклы саулык, бәхетле озын гомер телибез. Әле күп еллар синең тәрәзәләреңдә ут янсын. Син безгә каршы йөгереп чыгып, әйдә җәймешләреңнең исе чыксын. Туган көнең белән әнкәй, иң кадерле кешебез. Бер кем белән дә алыштыргысыз кешебез син. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын әнкәй туган көнең. Саулык сорыйк сиңа Алладан. Тыныч гомер безнең белән бергә ялварабыз тик бер Худайдан. Туган көндә күзең карашлары моңсулатма зинһар әнкәбез. Еракларда синнән яшәсәк тә күңелебез белән җитәбез. Кайчан килмик табыннарын кырган, мунчаң яккан, пешкән бәлешен. Без беләбез, алда сине көтә язып куйган бәхет өлешен. Без бәхетле синдәй әни барга, сыкланып та сиңа карыйбыз. Матур булган туган көн бәйрәмдә күркәм җырлар сиңа юллыйбыз. Хөрмәтле Нәсиха Рафатовна, чын күңелдән без дә сезне матур юбилейгыз белән котлыйбыз һәм балаларыгыз юллаган музыкаль бүләкне дә сезгә тапшырабыз. Күктән таралыштык, тормыш җиле каккан чагында. Ярый әле сагынып кайтыр
Ар куа бызыла, йығылмасқа теке қияда.